Габдулла Тукай Шаян песи. Күрше бик чынлап керешкән эшкә, безнең Рамига. Бар уе бер мик матур күлмәк тегү курчагына. Күлмәгем кайчан бетәр дип курчагы яткан көтә. Көтми хәл юк бит, бер тәти күлмәк кирәк, бәйрәм җитә. Ә песи яшерен генә яткан кәтүкне күзли иде. Тукта, селкенмәсме, ди ул. Тик җаны түзмидер. Ул хәзер сикерер, менә хәзер тотар, хәзер басар. Ул уйнатыр кәтүкне үзенә шар ясап. Кайгысы юк ул песинең, тик һаман уйнау уенда. Ай, бик шаян, ай-һай наян, уйнарга хәзер көн буе.